Сәләмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Без көн сайын сезне сәламлибез. Татарлар тормышында булган вакыйгаларны барлыйбыз. Бүген безнең программада Оренбургта татар мәгарифе көннәре бара. Телгә булган мөнәсәбәтнең сүрелүен сизәбез. Телнең кимүен сизәбез. Укытучыларның кимүен сизәбез. Магнитогорскида татар яшьләре ничек яши? Аз гына татар телен беләм. Барыбер тырышырга кирәк инде. Татар телендә сөйләшергә, татар культурасын белергә. Илдар Ягафаровның «Исәнмесез» фильмын Екатеринбургта күрсәттеләр. Күңел белән карадылар, йөрәк белән карадылар. Күбесе җырлады. Безгә инде иң зур бүләк шу инде. Удмуртиядә йолдызлар яңгыры яуды. Оренбургта татар мәгарифе көннәре бара. Бу өлкә белән Татарстан Республикасының уртак проекты. Кунаклар белән танышу, аралашу өчен татар музейларында, китапханәләрендә һәм мәктәпләрендә очрашулар уза. Бу җыеннарда Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгыннан бер төркем вәкилләр, өлкәнең Мәгариф министрлыгы җитәкчеләре, татар теле һәм әдәбияты укытучылары, мәктәп директорлары катнашты. Татар мәгърифәте көннәре тәҗрибә уртаклашу өчен нәтиҗәле мәйданчык булды. Оренбургтан Фирүзә Сәләмова сюжеты. Туфан Миңнуллин, Ринат Харис, Шаукат Галиев, все они у нас были. Оренбургның Хусейн Ямашев татар китапханәсендәге очрашу экскурсия белән ачылды. Бүгенге көндә Светлана Ахмаджанова җитәкләгән коллектив 115 ел дәвамында җыйналган бай традицияләрне түкми-чәчми фидакарларча дәвам итә, үстерә. Татар басмалары бөтен дөнья татар конгрессы ярдәме белән туплана. Татар мәгарифе көннәре тантаналы рәвештә Оренбург өлкәсе мәгариф министры Алексей Пахомов һәм Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллинның чыгышлары белән башланды. Сүз өлкәдәге этномәдәни мәгарифның хәзерге торышы һәм татар мәдәниятен саклау һәм үстерү турында барды. Оренбург өлкәсендә 151 меңләп татар яши. Ул өлкә халкының 7% тәшкил итә. 60лап татар авылы бар. Шуларның яртысында диярлек татар теле фән буларак укытыла. У нас 34 школы реализуют преподавание татарского языка как родного языка. И нам особо отрадно, что ребятишки наши не просто участвуют в международной олимпиаде по татарскому языку, которая проводится в Казани, но и занимают там призовые места. Татарстан мәгариф министрлыгы соңгы елларда республикадан читтә гомер итүче татар теле укытучылары һәм укучылары өчен аз эшләми. Мәктәпләргә бушлай дәреслекләр тарата, ел сайын Казанда татар теле укытучылары форумын уздыра. Мы вчера вечером вместе с вами обсуждали очень серьезные вопросы, связанные с татарским населением, с преподаванием родного языка, выполнением учебного плана. Өлкә мәгариф министрлыгы Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Татар мәктәпләре арасында хезмәттәшлек килешүе нигезендә тыгыз эшчәнлек алып барылачак. Шулай ук татар теле дәресләрен фән буларак укытуда сәгатьләр санын арттыру буенча эш каралган. Очрашу күңелле мизгелләр, бүләкләр тапшырулар белән дәвам ителде. Татар мәгарифе юнәлешендә күп еллар хезмәт иткән, уңышларга ирешкән якташларыбызга бүләкләр тапшырдылар. Меневской средней школы Садыкову Равилю Давлятовну. Мактаулы Стас, мактау билгесе белән яшь педагогларга һөнәри яктан ярдәм итүләре, шәхси казанышлары өчен Татар Каргалысы мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Хафиза Яхфарова һәм Ургешевенләрнең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Әнисә Кунафина бүләкләнде. Хотя вот недавно только было 38 школ изучали татарский язык, вот сегодня уже слышим 34, поэтому нам самим, татарской общественности, автономии, надо побольше работать в этом направлении. Зур максатларны күз алдында тоткан чара Татар Каргалысының урта мәктәбендә дәвам ителде. Монда милли киемдәге укучылар кунакларны каршы алды. Яңа ел белән котлыйм сезне. Дус ишләр килеп, үзе бер шатлык, кайчан булмасын, рәхим итегез. Кунакларны мәктәп музеена алып кирделәр. Мәктәп эшчәнлеге белән Татар Каргалысы мәктәбе директоры Тәүхидә Низаметдинова таныштырды.
Здесь кабинет татарского языка, родного языка. Әлеге уку елында Татар Каргалысының гомуми урта белем бирү мәктәбендә 700-га якын укучы белем ала. Шулай ук укытучылар белән укучылар кунакларга сәхнәдән җыр һәм бию осталыкларын да күрсәтте. Татарстанлыларның килү максаты министрлыклар арасында килешүләрне дәвам итү, милли мәгариф системасын өйрәнү һәм укытучыларга методик ярдәм күрсәтү. Татар теленә булган мөнәсәбәтне үстерүгә юнәлдерелгән бөтен чараларны үзенә исәпкә алган бер килешү. Оренбург өлкәсендә дә телгә булган мөнәсәбәтнең сүрелүен сизәбез, телнең кимүен сизәбез, укытучыларның кимүен сизәбез. Ул безнең бик борчый. Татар балалары заманча укыту стандартларын, чараларын үзләштерсеннәр өчен Татарстан белән хезмәттәшлекне дәвам итәргә планлаштыралар. Толық қанлы оқыту системасы болғанда, сәғатлар болғанда ғана біз татар тілін сақлап қалабыз. Сақлап қалар үшін аны оқытырға керек. Болған юғары білім базасында дистанцион форматта 6-7 айда бүгінгі күнде татар тіл оқытушыларын әзірләргә була. Быел гына да біз 6 миллионга якын 13 меңнән артык дәреслек тапшырдык. Әйтергә кирәк, Оренбург өлкәсенә дә елдан-ел без әлеге дәресләрне бирәбез. Быел гына да біз аларга 420 меңнән артык дәреслек тапшырдык. Киләчәктә кадрлар проблемасы килеп чыгачак. Бу хәлне чишүдә Орча клиенты ярдәм итәргә әзер. Оренбург өлкәсеннән дә балаларны үзебезгә клиенткә укырга чакырам. Без башлангыч сыйныф укытучыларын, мәктәпкәчә тәрбия, физик тәрбия һәм музыкаль белем буенча шушы өлкәдәге балаларны әзерләп чыгарга әзер. Татар Каргалысы мәктәбендә дә башка мәктәпләрдәге кебек яшь татар теле укытучыларына ихтыяҗ бар. 94 елны Кызыл диплом белән бетердем. Үзебезнең укучыларыбызның киләчәктә Казанга барып татар теле укытучысы булып укып кайтып, шушы үзебезнең туган мәктәбебездә эшләр дип өметләнеп калабыз инде. Мен Каргала мәктәбендә 30 елдан артык укытам. Үзем Алабуга дәүләт педагогия институтын тәмамладым, рус-татар бүлеген. Татарстан Республикасы безнең эшебезне булай итеп зур бәяләү өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Татар мәгарифе көннәре кысаларында Россиянең 35 төбәге мәгариф министрлыклары белән шундый килешүләр төзелә. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Дәвам итәбез. Алар бии дә, җырлый да, шәһәрнең барлык җәмәгать чараларында актив катнаша. Ягъни гадәттәгечә, яшьләрчә. Идел татар яшьләре клубы Магнитогорскида 3 ел элек оештырылган иде. Креатив энергия белән алар үзләрен читтә дә күрсәтергә өлгерде. Магнитогорскида татар яшьләре ничек яши? Безнең хәбәрчебез Гөлдар Хафизова кызыксынды. Правая нога, носочек, раз, два, три. Шулай итеп, биюдә генә түгел, татар мәдәнияте дөньясына да беренче адымнар ясыйлар. Идел татар яшьләре клубына кызлар күптән түгел генә килгән. 3 ел эшләгән оешма составында яшь эшчеләр, студентлар һәм мәктәп укучылары бар. Тут душевно очень, тут очень тепло, как на своей, то есть сохраняешь свои традиции. Дальше я пойду на хореографа и тоже пойду в углубление татарских танцев. Яшьләр клубының бию түгәрәгендә шөгыльләнеп, Аделина әнә шундый нәтиҗәгә килгән. Если вот языком не владеют татарским, хотя бы вот если даже танцуют татарские танцы, то это приближение к своим корням, культура, к народу. И они такие, вот Казань, да, тоже классно, хотим туда поехать. Еще одна девчонка тоже, наверное, хореографом хочу учиться. Я говорю, ну вот, еще. Алия Җиһангирова шулай ди, чөнки бер кыз сәнгать училищесында хореограф булып укый. Нәкъ менә Идел клубында яшьләрнең татар биюләренә кызыксыну арта. Мне нравится, я с душой танцую. Ну, я хотел бы здесь дальше продвигаться, хотел бы дальше выступать в каких-нибудь конкурсах, участвовать, продвигаться и развивать себя, узнавать что-нибудь новое. Идел клубы Магнитогорскта татар яшьләренең милли үзаңын формалаштыруга юнәлдерелгән майданчык. 3 ел элек Алия Җиһангирова яшьтәшләрен милли мөхиткә җәлеп итү һәм аларның дәрт-дарманын, халык мәдәниятен, огырыф-гадәтләрен саклауда куллану максатына оештырган. Как-то по-современному все это делать. Даже вот в танцах я более стилизованные, например, у меня танцы что-то современное, потом в татарский лад. Им это интереснее, потому что как ни спросишь, куда ходят, там брейк-данс, хип-хоп, а народные танцы, они особо сейчас
не варьируются. Поэтому и что это современное, если ведешь, они уже, все, Илья, давай такие жилеты, там что-то вот подумаем, давай колфаки там сошьем, вот такие синие, охота, уже более-менее такое осовремениваешь, и они уже, давай, мы это сделаем. Әлбәттә, Идел клубы эшчәнлеге биюләр белән генә шикләнми. Биредә татар ашларын да әзерләргә өйрәнәләр. Бу да яшьләр өчен файдалы. Кулинария сәнгате буенча социаль челтәрләрдә махсус төркем ачканнар. Безнең Губадия тәмле, йомшак, хуш исле. Магнитогорскның татар җәмгыяте оештырган шәһәр чараларында Идел клубы әгъзалары актив катнаша. Татарстанда һәм Чиләбе өлкә татар конгрессы үткәргән акцияләреннән дә читтә калмыйлар. Яшьләрнең үзешчән бию коллективы солисты Ринат Бәшәров эштән буш вакытларында чараларны да, репетицияләрне дә калдырмаска тырыша. Татар мөхите җәлеп итә ди егет. Аз генә татар телен беләм. Барыбер тырышырга кирәк инде. Мин үзем килдем. Мин тырыштым татар телендә сөйләшергә, татар культурасын белергә. Шуңа мин монда килдем. Монда татар рухы бар. Ә менә София Сабитова 6 яшьтән халыклар дуслыгы йортының төрле түгәрәкләренә йөри башлаган. Это единственный кружок, который я еще не бросила. В нем интересно здесь хорошие люди, весело всегда. Я нашла здесь много интересного, я нашла новых друзей. Идел клубында хәзер 10-дан артык яшьләр бар. 3 ел эчендә аның составы берничә тапкыр яңарды. Элеккеге әгъзалар башка шәһәрләргә укырга китә. Күпләр Татарстанны һәм аның баш каласын уку һәм эшләү өчен сайлыйлар. Димәк, алар киләчәген тарихи ватан менән бәйли. У нас здесь обрусевших очень много, поэтому с малых лет нужно все равно хотя бы там чуть-чуть по-татарски говорить. У него все равно закладывается, в детях закладывается. Также если даже молодежь пришел, даже вот 16-летний пришел, ему это понравилось, он все равно будет ходить. Вот. Ну, возможно, конечно, в Казань уедет. С этим ничего не поделаешь. Хотелось бы, конечно, чтобы они здесь оставались и продолжением были, да, чтобы они в дальнейшем и татарский дух, татарское вот все дальше нести и своим детям, чтобы они тоже все это вносили. Алия Җиһангированың бөтен эшчәнлеге Идел клубына яшьләрне җәлеп итүгә, Магнитогорскида татар мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калуда дәвамчылар әзерләүгә юнәлдерелгән. Яна елда минем теләк. Яшьләр бердәм, актив һәм барыбыз да сау булыйк. Ә без аларга бары уңышлар гына телибез. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Татарлар тапшыруы 31 декабрь махсус чыгарылыш әзерли. Яңа ел бәйрәменең шатлыгы ел буе дәвам итсен. Сәлам инсаф, сәлам инде килдем. Сәлам алейкум. Ара ярак дип тормадым, коллегаларым шикелле мин инде сюжетлар ясап нужармадым бу юлы. Үзем килеп чыгарга уйладым. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Илдар Ягафаровның «Исәнмесез» фильмын Екатеринбургта күрсәттеләр. Күңел белән карадылар, йөрәк белән карадылар. Күбесе җырлады. Безгә инде иң зур бүләк шу инде. Удмуртиядә йолдызлар яңгыры яуды. Екатеринбург тамашачысы режиссер Илдар Ягафаровның «Исәнмесез» фильмын карау бәхетенә иреште. Премьера биредәге кино йортында узды. Моңарчаны Татарстан һәм Башкортстан тамашачысы гына карый алган иде. Исегезгә төшерәбез, режиссер Илдар Ягафаров һәм сценарий авторы Мансур Гыйләҗевнең «Исәнмесез» фильмы 17-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивалендә тамашачылар мәхәббәте призы һәм Татарстан президентының кино сәнгатьтә гуманлылык өчен дигән бүләген алган иде.
Екатеринбургта кинокартинаны тәкъдим итү һәм автор белән очрашу урындагы иганәчеләр ярдәмендә оештырылды. Как не понимаешь? Ты же татарин. Екатеринбург тамашачысы «Исәнмесез» фильмын экраннан күзләрен дә алмыйча карап чыкты. Аның сюжеты гаилә драмасы. Туганнар бәйләнеше булмау йөрәккә үтәрлек итеп күрсәтелә шул. Фильм азагында геройларның аңга килүе күпләрнең күзләренә яшьләр чыгарды. Бергәлектә көч. Азакта тамашачы басып кул чапты. Әйе, фильм бик җылы кабул ителде. Екатеринбург килдек. От всей нашей съемочной группы огромное вам спасибо, что поддержали здесь, в Екатеринбурге, наш фильм. Зур рахмат сезгә. Икенче көнне Илдар Яхфаровны Татарстан Республикасының Свердловск өлкәсендәге вәкиллегенә чакырдылар. Кинорежиссерны татар сәүдәгәрләре тарихы белән таныштырдылар. Екатеринбург кино йортында узган фильмның премьерасы турында фикер алыштылар. Андый җылы күрсәтү бездә булмады әле. Казанда да күрсәттек, азрак Уфада да булды инде. Вот Екатеринбург шәһәрендә иң җылы күрсәтү монда булды инде. Анысы монда бик күп интеллигенция. Монда шәһәр теге Санкт-Петербург кебек минем өчен. Кеше күп килде, тулы зал. Анысы тулы залына түгел. Күңел белән карадылар, йөрәк белән карадылар. Күбесе җырлады. Безгә инде иң зур бүләк шу инде. «Исәнмесез» фильмын күрсәтүне оештыруга киткән чыгымнарның зур өлешен эшмәкәр Олег Хабибуллин үз өстенә алган. Аның сүзләренә караганда, Екатеринбургта яшәүче татарларга чын кино күрсәтәсе килгән. Хәзер алар Татарстан Республикасының Свердловск өлкәсендәге вәкаләтле вәкиллеге ярдәмендә 2022 елның февралендә Свердловск өлкәсендә татар киносы фестивален үткәрү мөмкинлеге турында фикер алышалар. Я готов оказывать всевозможное содействие этому проекту. И очень сильно надеюсь, что этот фестиваль будет традиционным у нас на Урале, что этот фестиваль будет поддержан не только мной и Ильдаром, да, что он будет поддержан и правительством Республики Татарстан, и национальными культурными автономиями, и чего греха таить. Хотелось бы, чтобы и правительство Свердловской области его тоже поддержало. Тамашачыларны фильм турында барысы да кызыксындырды. Күпме вакыт төшерелгән, кемнәр катнаша. Режиссер сүзләренә караганда, ел ярым финанс эзләүгә киткән. Төшерү нибары 25 көн барган. Төп ират ролен Яршаллы театр актеры Татарстанның халык артисты Инсаф Фахретдинов, хатын-кыз ролендә Башкортстанның атказанган артисты Рәсимә Гайфуллина. Гомумән, фильмда катнашкан 35 актерның да исеме үз урыны бар. Фильм Татарстан Республикасының берничә район авылларында төшерелә. Искиткеч барыбызда йотлыгып карадык, елап карадык залда. Әйләнеп карыйсың шундый барысы да күз яшьләрен сөртеп, чын күңелдән искиткеч итеп карадылар. Бик яхшы фильм без. Илдар әфәндигә шундый рәхмәтле без. Шундый фильмнар килеп торсыннар. Туган тел бетү турында. Син бит татар малае, ник аңламыйсың ди? Юк, мин татар малае түгел, мин чечен малае ди. Син чеченчә беләсеңме дип сорый тегесе. Чечен телендә җавап бирә, рус телендә тәрҗемә итә. Әгәр дә мин чеченчә белмәсәм, мине бит карт бабаем үтерә ди. Шул хәтле менә бездә нишләп ул хәле юк, нишләп без татарча сөйләшергә өйрәнәбез. Өйрәнмибез, балаларыбызны өйрәтмибез, уялабыз. Менә бу шул хәтле менә халыкның аермасын күрсәтә. Ашынып карарлык, елап карарлык, гыйбрәт алырлык. Искиткеч картина бу. Очрашу тәбрикләү бүләкләүләр белән төгәлләнде. Ләйсәнә Садретдинова, Әлфия Габдушева, татарлар, Свердловск өлкәсе. Удмуртиядә балалар өчен төбәк-ара йолдызлар яңгыры җыр бию бәйгесенең йомгаклау концерты узды. Чарада Ижау, Сарапул, Можга, Воткинский шәһәрләреннән, Камбарка, Болезино, Кияс, Татарстанның Әгерҗе районыннан 200-дән артык бала катнашты. Бәйгедә катнашучылар ана телебезгә булган мөнәсәбәтләрен җыр-биюләр аша белдерде. Туган телне ничек яратуларын дәлилләде. Чара балалар өчен оештырылган татарча чыршы бәйрәме вокал буенча мастер-класс белән дәвам итте.
Удмуртияның төрле районнарыннан Әгерҗе шәһәреннән килгән 200-дән артык бала Ижау сәхнәсен гөрләтте. Осталар, сәләтлеләр, матурлар, барысы да милләтебез дәвамчылары. Йолдызлар яңгыры җыр һәм бию бәйгесен Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясе республиканың милли сәясәт министрлыгы белән берлектә оештырган. Балаларның сәхнәдә чыгыш ясауларында, татар телен үзләштерүләрендә иң мөһиме бердәмлек ди оештыручылар. Балаларыбызга милли рухта тәрбия биргәннәре өчен, туган телебезне өйрәткәннәре өчен укытучыларга, тәрбиячеләргә чиксез зур рәхмәтлебез. Һәм инде менә шушы түгәрәкләргә, ансамбльләрнең эшләре белән кызыксындырып, ансамбльләргә йөртүче әти-әниләргә, әби-бабайларга бик зур рәхмәтлебез. Чөнки менә бердәм булып эшләгәндә генә балаларда кызыксыну уятырга мөмкин. Балалар өйдә татарча сөйләшсәләр, мәктәптә татарча аралашсалар, ансамбльләрдә шөгыльләнсәләр, шундый чылбыр булганда гына ниндидер нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Бәйге соңгы тапкыр зур күләмдә 2019 елда үткәрелә. Пандемия булу сәбәпле 2020 елда ул онлайн уза. Балалар сәхнәдә чыгыш ясауны сагынганнар. Бу бик әһәмиятле, чөнки милли мөхиткә тартылуда җыр-моң зур роль уйный. Бездә татар теле дә укытылмый инде, кружоклар да югалар бездә. Менә шул балалар теле, ата-аналар теле, менә шул сәхнәләргә чыгу, кайларда булса бару, менә шул балаларны җәлеп итә. Аннан соң бит алар татар биюләре, җырлары бик шундый дәртле, күңелле, үзенә тартып торалар. Ул милли киемнәр безнең инде матур. Ул үзенә җәлеп итә, әлбәттә балаларны шулда тарта дип уйлыйм мин. Чыгыш ясаучылар арасында бәйгедә беренче тапкыр катнашучылар да бар. Алия Әхмәдишина Ижауның 107-нче татар балалар бакчасына йөри. Татар теле түгәрәгендә шөгыльләнә. Ул чыгыш ясаган балалар бакчасы коллективы бәйгедә беренче дәрәҗәле дипломга ия булдылар. Татарча бик аңламаса да, бөтен тырышып, тырмашып кайткачын дигә, без аңа бөтен татарча шигырьләрне, җырларны өйрәнәбез. Бу конкурска катнашканны белгәчтен без Алина өйгә кайткачын да, Алина белән кабатладык аның җырларын. Ул миннән сорый, бу җырның переводын ничек бу җыр переводить итәде, ничек бу сүзләрне ничек үзенең теләге бар татарча сөйләшергә. Сәхнәдәге җыр-бию әкренләп фойега күчте. Балалар өчен биредә татарча чыршы бәйрәме әзерләнгән иде. Бәйрәм кунаклары Кыш бабай, Кар кызы һәм Шүрәле, Су анасы, Аю, Уян, татар кызы Гүзәл иде. Миңа бик ошый, монда без биебез, җырлыйбыз, миңа бик ошый. Бәйгедә катнашучылар ансамбль җитәкчеләре өчен иң зур бүләк Казаннан Мингөл Галиевның килүе иде. Ул балаларны җырларга өйрәнү серләренә төшендерде. Вокал буенча мондый мастер-класслар алдагы елларда да яшь башкаручыларга ярдәм итәчәк ди оештыручылар. Ижау шәһәреннән Нәзир Нугманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Хөрмәтле милләттәшләр, көн күрке кояш, күңел күрке уйлар диләр. Яхшы уйлар белән бер-беребезгә яхшылыклар теләп, булышып, ярдәмләшеп яшик. Бүгенгә тапшыруыбыз тәмам, исән-имин булыгыз.